Исәнмесез, турыдан туры эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Айгөл Бәдретдинова бүген программада. Дәрестә балаларга тавыш күтәрә, имтиханнарны начар биргәннәр өчен сүгә. Укучы белән укытучы арасындагы чираттагы бәхәсле вакыйга хакында Айгөл Бәдретдинова. Төзелештә югары әзерлекле белгечләр җитми. Бу эшләрне эшләп була только профессиональ төзүчеләр белән генә. Аларны әзерләү һәм үзебездә калдыру юллары нәрсәдә күрәләр? Белмәсез, Динова шул хакта. Яманшыш авыруы ул әле үлем дигән сүз түгел. Беренче, икенче стадияда без аларны хирургия методы белән тишит итә алабыз инде. Татарстанда әлеге авыру белән ничек көрәшәләр? Шулпан Касымов өйрәнде. Буран дулый, буран уйный. Все убрать, успеть, людям открыть дорогу. Татарстанлылар буран патшалыгында күпме яшәр? Алия Хәйретдинова белеште. Мондый салкында кар түгел, боз гына яварга мөмкин. Бүген Татарстан бик карлы һәм салкын көн уздырды. Олы юлларда күз күреме бик начар булса, шәһәрләр транспорт бөкеләрендә утыра. Тәүлек эчендә 7 мм-га кадәр кар явачак дип көтелә. Бу айлык норманың ширек өлеше дигән сүз. Табигать көйсезлегенә без соңрак әйләнеп кайтырбыз. Хәзер башка яңалыкларга. Ел азагына кагаз белешмәләрдән баш тартып электронга күчәргә, бу счет фактура, штраф хатларына кагыла. Чөнки хатны язып җибәрү тапшыруга киткән чыгымнар җыелган штрафлар күләменнән 40 тапкыр күбрәк. Бүген бу хакта Татарстанның элемтә һәм мәгълүматлаштыру министрлыгы коллегиясендә әйтелде. Иннополиста узучы бу җыелышта президент Рөстәм Миңнеханов белән Россия хөкүмәте рәисе орынбасары Максим Акимов та катнаша. Илнең иң яшь IT шәһәре мөмкинлекләре һәм алдынгы проектлар турында Фәйрүзә Мәҗитова. Россия хөкүмәте рәисе урынбасары Максим Акимовка Иннополис университетының проектларын тәкъдим итәләр. Кунаклар роботларның кайда һәм нинди шартларда ясалуын күрде. Алар ике аяклы, кеше кебек хәрәкәтләнә, курку һәм ару белмәс. Куткаручылар гадәттән тыш хәлләрдә кулланыла ала. Тагын бер проект Татарстан территориясе космос аэровидео ярдәмендә электронлаштырылган. Космос, аэросъемка, беспилотный съемка дип әйтәләр. Аларны берсендә җыеп бер карта ясадык. Һәм алар ярдәмендә платформа төзеп, төрле сервислар, төрле министрлыкларга сервислар ясадык. Университет 6 ел элек ачыла. Монда 602 студент укый. Шуның 60-ы чит илләрдән. Белем бирү инглиз телендә алып барыла. Конкурс зур, бер урынга 42 кеше. Рөстәм Миңнеханов белән Максим Акимов студентлар белән очрашты. Монда федераль түрәдән кайчан Россиядә хезмәтләр тулысынча цифрлыга күчеп бетәчәк дип сорадылар. Рождение ребенка или вступление в брак, заявки на социальные пособия, все это решаемо, это довольно просто. Поэтому безбумажный мир наступил, надо только правильно уметь в нем жить. Вот, поэтому будем работать. Республика халкының 80% электрон хезмәтләрдән файдалана, тик кайберләрен күрсәтеп булмый. Цифровизация без таких образовательных исследовательских центров, без таких площадок, наверное, сложно будет. Сегодня в городе уже 4000 человек проживает. Муниципаль хезмәтләр күрсәтүне дә электронлаштыру бурычы тора. Иннополистан Фәйрүзә Мәҗитова, Андрей Сентальцев, Яңа Гасыр каналы. Татарстанда онкология белән авыручыларның саны арта. Әле 1 ел элек кенә һәр 37нче кешегә шул диагнозны куйсалар, хәзер бу сан 35-кә җитә. Рактан үлем очракларын киметү һәм авыручыларның гомерен озынайту өчен Сәламәтлек саклау министрлыгы яңа карарлар кабул итә. Әйтик, химия терапиясеннән соң дәвалану өчен даруларга акчаны арттырмакчылар. Тагын ниләр көтелә? Шулпан Касымова шул хакта. Операция, видимо, удачно прошла. Анатолий Петров хастаханәгә инсульт белән эләгә. Тикшерә торгач, табиблар анда яманшыш таба. Соңгы стадия булса да операция ясыйлар. Мы очень долго сомневались. Без аңа операция ясаргамы, юкмы икән дип бик озак уйлаштык. Күтәрә алмас дип курыктык. Нәтиҗәдә операциябыз уңышлы узды. Уңышлы очракларны күбәйтү өчен республика диспансерына яңа җиһазлар алыначак. Бу республика һәм федераль акчалар хисабына. Россиядә онкологиядән үлүчеләр санын киметү ил күләм проектка кертелгән. Хәзер инде более современный методка без аларны сразу химиотерапия бирәбез, облучение зондузын зурайттык. Янысың ясый безнең операция. Шуңа карап алар узаграк яшиләр дип белүләр безнең. Яманшыш авырулары арасында иң беренче урында тире авырулары тора, икенче урында юан эчәклек, инде өченче урында күкрәк бизе тора. Ашказану белән интегүчеләр 9нчы урында. Татарстанда ел сайын яманшыш белән авыручы 16 мең кеше ачыклана. Үлүчеләр 4% арткан. Бу ел сайын 269 кеше дигән сүз. Димәк, көн сайын диярлек 1 кеше үлә. Гомумән үлем китемне алганда рак, йөрәк кан тамырлары авыруларыннан кала 2нче урында бара. Для решения этой задачи в наших
ближайших планах. Үлем очракларын киметү өчен без үз алдыбызга беренче бурыч куябыз. Беренчедән диспансерны яңаша җиһазландыру. Икенчедән амбулатор онкология ярдәме күрсәтү өчен 9 яңа үзәк ачу. Һәм өченчедән республикада онкологияның нәселдән күчү-күчмәү мәсьәләләрен өйрәнер өчен тикшерү үзәге булдыру. Бүген журналистлар белән очрашу вакытында Марат Садыков кул күтәргә кушты. Кем диспансеризация үткән? Имитируйте, пожалуйста, кто проходил диспансеризацию вот в 2017 году. Это очень... Не все. Не все. Һәм бу шаяру түгел, узган ел диспансеризация вакытында 1000 кеше дәрак табыла. 70%-ында беренче, икенче стадия. Димәк, алар яши дигән сүз. Не надо ждать. Диспансеризация үтәргә авырта башлагач килергә түгел, бер җирдә авыртмаганда сәламәт чакта барырга кирәк. Табиблар кат-кат искәртә, алар кайгырта башлаганда соң булырга мөмкин. Иң мөһиме үз сәламәтлегеңә игътибарлы булу, вакытында күренеп тору. Шилпан Касымова, Ринат Сафин, Яңа гасыр каналы. Башта морг, хәзер мәйетләр белән хушлашу залы Чаллыда гауга купты. Зияб бистәсендәге йортларның берсе янында шәхси эшмәкәр кешене соңгы юлга озату өчен бина ачарга җыена. Күрше күлән моңа нинди каршылык күрсәтте. Без бу материалны сезгә программаның икенче өлешендә тәкъдим итәрбез. Укытучы дәрестә балаларга тавыш күтәрә имтиханын начар биргән өчен сүгә сыйныфтан куып чыгара. Казан мәктәпләренең берсендә төшерелгән шундый видео һәм аудио язмалар интернет челтәрендә таралды. Шул рәвешле ата-аналар 143-нче мәктәптәге математика укытучысыннан зарлана. Бу фактны бүген прокуратура тикшерә башлады. Укучы белән мөгаллимнәр арасында мондый бәхәсле чираклар ни өчен ешая, төрле як һәм белгечләр фикере алдагы репортажда. Я базу сдаю. Укытучы балаларга тавыш күтәрә имтиханнарны начар биргәннәр өчен сүгә. Интернет челтәрендә киң таралган әлеге аудио язма Казанның 143-нче мәктәбендә ясалган ди ата-аналар. Менә ул мәктәп. Бирегә балаларны укырга йөртүчеләрдән үзләреннән сорадык. Юк. Бер андый нәрсә ишеткәнем юк, потому что мин монда күп кешеләрне беләм. Бер кешедән дә ишетмәдем. Слышно везде всегда. Мондый хәлләр бөтен мәктәптә ишетелә. Балалар шундый бит хәзер, укытучыларның нервысы түзмәй. Бу язманы да интернетка янәсе ата-аналар урнаштыра. Алар сүзләренчә, кадрда математика укытучысы ул тавыш күтәрә, балаларны сыйныфтан куып чыгара. Мондый укытучылар мәктәптә эшләргә тиеш түгел ди ата-аналар. Белем бирү йортының үзендә исә килеп чыккан вакыйга хакында сөйләшүдән баш тарталар. Аңлатманы бүген Казанның мәгариф идарәсе бирде. Монда четерекле хәлне контрольгә алганнар инде. Билгеле булганча, бәхәсле чиракны хәзер махсус комиссия тикшерә. В настоящее время проводится служебное расследование. Хәзерге вакытта эзлекле тикшерү алып барылуның нәтиҗәләре буенча мәктәп хакимияте һәм укытучы җаваплылыкка тартылачак. Әлеге фактлар расланса, ул эш урынын югалтырга мөмкин. Соңгы вакытта укытучы белән укучылар арасында аңлашылмаучанлыклар кискен артты. Бу ил күләмендә шулай. Гаип мөгаллимнәрдәме, әллә укучыларның үзендә дә бармы? Бәлки ата-аналар укытучыны бала алдында шәхес итеп күрсәтмидер. Без бүген белгечләр белән киңәшләштек. Иногда бывает так, что кай вакытта укытучыга яла ягалар, бала начар билгеләр алып, укытучы белән уртак тел таба алмаса, мөгаллимне гаепләп калдырырга мөмкиннәр. Барысында куа башласак, эшләргә кеше калмаячак. Әмма укытучы чыннан да үзен шулай тота икән, әлбәттә, ул балалар белән эшләргә хокуклы түгел. Естественно, они могут себе позволить оскорбить. Укытучы профессиональ бурычларын үтәгәндә аңа берни дә комачауларга тиеш түгел. Кайбер ата-аналар мондый чираклар кабатланмасын өчен бөтен сыйныфта камералар эләргә кирәк ди. Бу мөмкинме соң? Укытучылар да тере җаннар бит, хөрмәт ике яклы булырга тиеш. Вот обучение сегодня это услуга. Белем бирү бүген хезмәт күрсәтү генә. Төп хата шунда, элек укытучы абруйлы шәхес иде. Аны тыңлыйлар һәм хөрмәт итәләр иде. Хәзер исә укытучы хезмәтче ролендә. Шуңа күрә аңа карата ихтирам кимеде. Балалар үзләре кытыртамы юкмы, моны ачыклау хәзер кыен. Ничек кенә булмасын, күпчелек укытучы хәлне мондый чиккә китереп җиткергә тиеш түгел дип саный. Сүгенү, тавыш күтәрү педагог күрсәтә торган үрнәк түгел. Казан мәктәбендә килеп чыккан хәлне Татарстан прокуратурасы да тикшерә башлады. Айгөл Бәдретдинова, Рәмзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Мөгезле ретерлек тоткан өчен субсидия лейкозлы сыерларны бетерү һәм балтырганга каршы көрәш. Бүген Татарстан Дәүләт Советының агросәнәгать комитеты утырышында авыл хуҗалыгы тармагындагы иң мөһим мәсьәләләр турында сөйләштеләр. Рания Абдрахманова дәвам итә. Авыл халкының сыер асрыйсы килә. Тик лейкоз белән авыручы терлекләр зур проблема. Ярдан быелгы сыйылдан каралган, кем лейкозлы сыерын тапшыра һәм шундый справканы безгә дәлилләп китерә икән, урта шәбез әйтәбез, товарлыклы хуҗалыктан алынган танага без түлибез 30 мең һәм лейкоз справкасы булган өчен тагын өстәп 10 мең түлибез. Ул 40 мең сум чыга. 2021 елга кадәр лейкозлы сыерлар санын бөтенләй бетерергә планлаштыралар. Тагын бер мөһим мәсьәлә шәхси хуҗалыклардан җыела торган сөтнең арзан булуы. Чыгымны каплау өчен сыерларның баш санына карап субсидия түләнә.
Һәрбер сыйыр асраучыга субсидияны ел азагында түгел, ел башында март аенда ук бирергә. Һәм инде бер сыйыр тоткан кеше 2000 сум алды, 2 сыйыр тоткан кеше һәрбер сыйырына 3000, һәм 3 аннан да күбрәк сыйыр асраучыларга һәрбер башына 4000 субсидия бирдек. Тагын бер әһәмиятле тармак техника. Былтыр республикада 100 тракторның берсе генә яңартыла. Үсемлекчелек шулай ук мөһим мәсьәлә. Былтыр ашлык көтелгәннән кимрәк сугыла. Авырлыкны әлбәттә безнең 2010 елда саткан менә шушы бертөкле культураларыбызга бәяләрне түбән булу һәм бигрәк тә көтелмәгән әйбер сөт мәсьәләсенә килгәндә түбән бәягә сатырга туры килде. Соңгы елларда балтырган авыл хуҗалыгының төп дошманына әйләнеп бара. В настоящее время борщевик составляет... Хәзерге вакытта Балтырган Татарстанның 536 гектар җирдә үсә, 24 районда бар. Арча, Биектау, Питрәч, Лаеш районнарында аеруча күп. Дәүләт советы Дмитрий Медведев мөрәҗәгать юлларга җыена. Балтырганны юкка чыгару өчен максатчан федераль программа булдырырга тәкъдим итәләр. Рания Абдрахманова, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Татарстан төзелешләренә стокуллар җитми. Бүген тармакта эшләүчеләрнең нибары 20% югары әзерлекле. Базардагы бу ихтыяҗны ничек киметергә? Кадрлар әзерләү, аларны республикада калдыру өчен нинди чаралар күрергә? Дәүләт советының икътисад, инвестицияләр һәм эшмәкәрлек буенча комитеты бүген күчмә утырышны төзелеш көлиятендә уздырды. Гөлназ Мифтахова төзелеш көллиятенең 3нче курсында укый. Кулың эш белсә, югалмыйсың дип, шушы һөнәрне сайлаган. Урскилсканы әзерләнәбез. Икенче фресканы бирәләр. Без монда нинди беләбез, нинди белгән шулай итәбез. Инде 3нче ел көллиятта WorldSkills стандартлары буенча кадрлар әзерлиләр. 8 компетенциядә. Уку йорты төзелеш тармагы өчен ресурс үзәктә булып тора. Билгеле максат айрым бер студентларның чемпионатта югары күрсәткечләргә ирешүе генә түгел. Хәзер көллиятта 2000гә якын студент һөнәр үзләштерә һәм аларның барысы да төзелешкә югары әзерлекле белгеч булып барырга тиеш. Сегодня мы знаем, что строительные организации, кто дом строит, привлекают шабашников, потом несколько спрашивают. Әзер белгечләр кая китә? Ресурс үзәкләре ел саен 4000гә якын студентны өйрәтеп чыгара. Шуларның 70% үз белгечлеге буенча эшләргә республикада кала. Максатчан килешүләрне дә эшкә җигәләр. Бу эшче кулларны читкә җибәрмәскә ярдәм итә. Профессионаллар иң мөһиме шул. Әйтеп булмый, безгә шундый монда каменщиклар җитми. Бүгенгә белгечләрнең 20% гына югары әзерлекле төзелешкә очраклы кешеләрне җәлеп итүче оешмалар да бар, әмма алардан сыйфат таләп итеп булмый. Штукатурка эше, таш салу, ташчы эше, ул андый кешеләр тарафыннан гына эшләп була торган түгел, аны яңадан үзгәртергә кирәк булырга мөмкин. Бүген ресурс үзәкләренә өмет зур, предприятиеләр үзләренә кирәкле белгечләрне заказ белән укыта, белем бирү программаларын төзүдә катнашалар. Бүгенгә 31 ресурс үзәгенең 3-сендә белгечләрне төзелеш тармагы өчен әзерлиләр. Гөлназ Сайфетдинова, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы. Башта морг, хәзер мәетләр белән хушлашу залы Чаллыда гауга купты. Зәп бистәсендәге йортларның берсе янында шәхси эшмәкәр кешене соңгы юлга озату өчен бина ачарга җыена. Моны белеп алган күрше тирә кискен каршылык күрсәтә. Через гробы, что ли? Это же где такое видано? Зәп бистәсендәге 17-дә 25 йортына терәп салынган бер катлы бу бинада төрле елларда төрле хезмәтләр күрсәтелә. Флюорография учреждениесе, музык мәктәбе. Берничә ел буш торганнан соң 10 көнлек менә шундый иштәлектәге илме такта пәйда була. Хушлашу залы булырга тиешле бина янәшәсендә 2 азык-төлек кибете, балалар бакчасы һәм мәктәп урнашкан. Мондый залның әлеге микрорайонда кирәкме, юкмы икәнлеге хакында без монда яшәүчеләрдән сорыйбыз. Нинди прощание булырга мөмкин. Ана морганда ясасыннар, кая кирәк шунда ясасыннар. Монда булырга тиеш түгел. Монда нинди развлекательный нәрсәме шундый нәрсә кирәк ул. Балаларга мәктәптән ерак түгел. 18 подъездлы өй менә, бөтенебез каршы. Бөтенебез подпись койдык, җүрделәр койдырып. Монда нәрсәгә кирәк ул нибиса? Монда нинди гадәт инде ул нибиса? Жүрәк жу итеп китә менә монда узганда шушы сүзне ук ишеткәч. Гел кирәк нәрсә түгел бу. Күпме садик балалары менә монда садикка, мәктәпкә күпме балалар, ул балалар нәрсә эшләрләр. Машиналар юлы булай да тар. Бу бинага үлүчеләрне озатырга килә башласалар, бар хәрәкәт туктап калачак, диләр бирдә яшәүчеләр. Шәһәр моргы моннан ерак түгел. Ник шуның ишек алдында булмавын аңламыйлар. Да, с нами беседовал депутат 17-18 комплекса. Вот, он обещал нам запросить документы, узнать вид деятельности. Әлеге бинаны арендалап хушлашу залы ачарга җыенучы Анастасия Хәбирова белән телефон аша элемтәгә кердек. Людей можно понять. Риза булучыларны да, каршы килүчеләрне дә аңларга мөмкин. Проблеманы хәл итәрбез, бәлки башка бина табырбыз. Шәһәр халкының теләге буенча хәзер әлеге эш белән прокуратура шөгыльләнә.
проверяется соблюдение требований к размещению, устройству и содержанию зданий, сооружений похоронного назначения, которые отражены в действующем федеральном законодательстве. В частности, это федеральный закон номер 8 ФЗ о погребении и похоронном деле, и также постановление главного государственного санитарного врача Российской Федерации 28 июня 2011 года номер 84. Торак йортлар белән янәшә шундый хезмәт ошарга ярыймы? Сорауга җавапны хукук сакчылары бирергә тиеш. Чаллыдан Илшат Аюпов, Рамил Закиев, Яңа гасыр каналы. Көчле җил, буран, 9 баллы бөкеләр бүген Татарстан карлы циклон камалышында калды. Тәүлек эчендә 7 мм-га кадәр кар явачак дип көтелә, бу айның ширек нормасы дигән сүз. Буран күпме дулаячак әле? Алия Хайретдинова. Югары Ыслан районы Идел аша күпер зур юл бу. Күз күреме 500 метрдан артмый. Машина йөртүчеләр дистанцияны саклап һәм тизлекне төшереп барырга мәҗбүр. Шәһәр эчендә дә шундый ук хәл. Снег выпадает, не знаю, вечно начинается пробка, потому что все начинают ехать медленно. Машинаның пыяласын чистарткыч ката, юлда кар кертләре, транспорт бөкеләре. Автомобильчеләр телендә бүген бер генә сүз. Шамил абый да көн буе бөкедә утырган. Bütün жерде кар иде, bütün тулган bütün жерде кар. Аны чистартып, монда недән чистартып та файдасы юк иде. Кар жауып торганда. Альмира Гыйльманова инде иртәнге 5-тән аяк өстендә. Казанлылар йокыдан торып чыкканчы тротуарларны чистартып өлгерәсе бар иде. Техника бирәләр, техника бирмәсәләр авыр, конечно. Булай техника биргәч җиңел эшләргә. Күп кар булса да бик аптырамыйбыз. Узган тәүлектә Казан юлларыннан барлыгы 8550 тонна кар чыгарылды. Буран аркасында юлларда кар кертләре. Казан юл хезмәтләре көчәйтелгән режимда эшли. Бүген юлларны чистартыр өчен барлыгы 347 махсус техника чыкты. Аларның эше күренәме, юкмы, казанлыларның фикере бик төрле. Юллар турында сүз дә юк. Карау юк, кызым. Безнең юлларны начар чистартмыйлар, әйбәт чистарталар. Бу буранның үзенчәлеге бар. Термометрда -17 градус булса, ул 25 кебек сизелә. Синоптиклар моны көчле җилгә бәйләп аңлата. Моңарчы Татарстан салкын төньяк антициклоны йогынтысында булган, хәзер циклон кергән. Действительно, когда отмечается Дөрестән дә түбән температура булганда, кискен салкын җил искәндә, көн тагында салкын булып тоела. Салкын карлы кышны яратучылар өчен яхшы хәбәр, атна ахырына кадәр республика кар циклоны хакимиятендә калачак. ЮХИДИ хезмәткәрләре кисәтә, зур ихтыяҗсыз юлларга машина белән чыкмау хәерле. Казанда гына юл һәлакәтләре саны 150-гә җиткән, трассалар ачык. Алия Хайретдинова, Марат Зәйдуллин, Яңа гасыр каналы. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде, кыска вакытта рекламадан соң сезнең һава торышы турында мәгълүмат көтә. Ә мин сезнең белән сау булашам, исән-имин яшәгез. Игътибар! 13 февральдан 24-на кадәр Мунча Таш эстрада театры Казанда 12 концертлар залында Телсез авыз дигән өр-яңа тамашасын күрсәтә. Безнең тамашаларда кабат күршик. Салават Фәтхетдинов концертларына рәхим итегез. 2 февраль Самара, 3 Ульян, 4 Саранск, 5 Кузнецк, 6 Саратов, 21 Әгреше, 22 Ижау, 23-24 февраль Түбән Кама. Грандиоз концерт! Абделфәт Сафин! 23 февраль Мәскәүдә. Казанда мартның 4-се, 5-се, 12-се, 18-се, 19-се, 25-се, 30-31 Чаллыда. Түбән Камада 10 апрель һәм Буа Саба Арчада. Абделфәт Сафин! 30 марта в 18:00 Государственный Кремлевский дворец. Большой юбилейный концерт Гузель Уразовой в Москве. 15 лет вместе. С юбилеем поздравят Витас, Сагдиана, Дина Гарипова, шоу «Балет Тодес», Государственный академический ансамбль танца, звезды российской и татарской эстрады. Билеты на сайте urazova.ru, на сайте и в кассах Кремлевского дворца. А также по телефонам +7 915 387 82 45, +7 985 200 ровно 30 20. Без возрастных ограничений. Марат Файрушин концерт белән сезнең шәһәрдә. 27 гыйнвар Алабуга шәһәре, 8 февраль Яршаллы Сарасадык залы, 14 Әгреше, 28 Түбән Кама халык иҗаты йорты, 8 март Яңа Шишмә, 16 Әлмәт нефтче сарае, 19 Шистай, 28 март Казан филармония, 13 апрель Яршаллы Сарасадык залы. Со 2 февраля Казанский цирк «Планета Земля». Шоу Гирадзе Баронетти должен увидеть каждый. Не пропусти незабываемое зрелище. В клинике Медел уникальное лечение болей в спине и межпозвоночной грыжи. В клинике Медел уникальное лечение болей в спине и межпозвоночной грыжи. В компании «Скрин» распродажа жалюзи 245 1505.
Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Һава торышы чыгарылышының иганәчесе җаваплылыгы шикләнгән җәмгыять Daniel Master компаниясе. Тиз арада арзан бәягә сыйфатлы аш бүлмәсе телисезме? Daniel Master сезнең теләкләрегезне чынга ашырыр. Казан шәһәре Восстание урамы 23-нче йорт, телефон 2-167-166. Дорогая, я подарю тебе звезду. А может, лучше квартиру? С нами возможно все. Только в честь праздника Дня влюбленных. Квартиры в ЖК Приволжский со скидкой до 100 тысяч рублей. 561-08-81. Җаваплылыгы шикләнгән СМУ 12 җәмгыяте гашыйклар көне уңаеннан 100 мең сумга кадәр ташлама бүләк итә. Приволжский трак комплексыннан фатир сатып алып, яраткан кешегезгә бүләк ясагыз. Телефон 561-08-81. Яндекс погода мәгълүматы буенча көн якын чыгышта кар явуы ихтимал. Температура 14 градус. Республикабызда алмашынучан болытлы һава. Иртән кар бураны көтелә. Төнлә урыны белән көчле җил. Аязганда температура 20 градусны тәшкил итә. Төн якын чыгышта температура 10 градуска кадәр. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Минзәлә, Менделеевскида аязганда 18 градуска кадәр суык, бераз кар явачак. Чәршәмбе явым-төшемнәр кими, юлда бозлаулар көтелә. Мөмкин кадәр игътибарлы булсагыз иде. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта алмашынучан болытлы һава. Җилтен яктан уртача тизлектә исә. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә һава шартлары бераз үзгәрә, явым-төшемнәр кими. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта кар явуы көтелә. Температура шулай 10 градуска кадәр. Халык сынамышларына ышансак, февраль айы суыклар белән башланып китсә, язда озак көттермәс диләр. Третий глаз офтальмология клиникасы менә инде 20 ел күз сәламәтлеген сакларга ярдәм итә. Февраль аенда катаракта хирургиясе 38 меңнән, күзләрне лазер белән дәвалау һәм бер кылык күзне турайту 16 мең сумнан башлап башкарыла. Клиника «Третий глаз». Мы ясно видим картину дня и предлагаем лучшее. Передовые технологии в современном лечении и диагностике глаукомы и катаракты. Коррекция зрения на уникальном японском оборудовании. Клиника «Третий глаз». 202-202-8. Артрит, артроз, бүсер, операция. Туктагыз, кискен чаралар кулланмагыз. Умыртка баганасы, буыннар авырса, доктор Ост клиникасы белгечләренә мөрәҗәгать итегез. Монда тирә хәрәкәт аппаратының иң катлаулы авырларын авыртусыз һәм операциясез дәвалыйлар. Сәламәтлегегез өчен тәҗрибәле табиблар командасы җавап бирә. Заманча медицина җиһазлары белән дәвалау һәм комплекслы игътибар каралган. Безгә килегез. Бирдә сәламәт һәм тулы тормышка кайтырга бик җиңел булуына ышанырсыз. Доктор Ост федераль шелтәр медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблемаларны хәл итүдә ярдәм итә. 10 ел дәвамында клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 10 меңгә якын очрак операциядән башка ярдәм ителгән. Башкалабыз Казанда кар явачак, температура 13 градуска кадәр, көньяк көнчыгыштан талган җил. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 765 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 86%. Көндезге сәгатьләрдә магнит дәвалы көтелә. Сәламәтлегезне саклагыз. Шулай ук сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Һава торышы чыгарылышының иганәчесе Парымты клиникасы. Термекс Израиль аппаратында авыртусыз һәм операциясыз аденома белән простатитны дәвалыйлар. Телефон 292-66-77. Клиника Фармте. Радиоволновое лечение аденомы и простатита на израильском аппарате Термекс. Без боли, без операции. 292-66-77.